Безгә бөтен яңа юнәлешләр барыбер чит илдән килә. Ничек уйлыйсыз, нәрсә яхшырак икән? Гадәти концертмы, әллә инде театральләшкән тамашамы? Кайчагында менә шул багана сыман басып җырлый торган җырчыларын да тыңлыйсы гына килә. Менә яңа алымнарга килгәндә. Артистлар яңа алымнарга ачыкмы, әллә инде алар ничектер сакчыл карыйлармы? Әгәр дә артистка туры килмәгән кием бирәсең икән, тамашачы аны сизә шундук. Эстрадага килгәндә ул барыбер масса күләм мәдәният дип әйтик, ул күбрәк күңел ачу чарасы гына. Гыйбрәт ягына килгәндә, әлбәттә, аның ниндидер өлеше булырга тиеш. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турдан-тур эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар эстрадасына шоу кирәкме? Татар клиплары нинди булырга тиеш? Бүгенгә әңгәмәбез шул хакта. Тапшыруыбызның кунагы режиссер, клипмейкер Артур Хайруллин. Хәерле көн, исәнмесез, Артур? Хуш килдегез. Хәерле көн, Гөлүсә. Сезне күрүебезгә без бик шат, без рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Мин дә бу студияда булуыма бик шатмын бүген. Рәхмәт, бик зур. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Артур, әңгәмәбезгә күчкәнче, башта тамашачыларыбызны сезнең белән якыннанрак таныштырып үтәсе килә. Сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Артур Хайруллин татар эстрадасы һәм сәнгате дөньясында режиссер, хореограф, клипмейкер, концертлар директоры буларак билгеле. Белеме югары, Казан дәүләт сәнгать һәм мәдәният университетын, Олег Батнарчукның режиссура шоу курсын тамамлаган. Хәтта Франциядә хореография буенча белем алган. Иҗат кешесе буларак һәр нәрсәдән илһам эзләп йөри. Кайчагында урамда очраган кешеләр дә илһамландыра мине ди. Безнең татар эстрадасында һаман яңалык артыннан куалар, ләкин башта дөрес медиа индустрия барлыкка китерү кирәк. Никтер артистларыбыз үзешчәнлектән китәргә ашыкмый. Менә шунысы кызганыч ди Артур. Бүген ул клиплар төшерү, концертлар оештыру белән мәшгуль. Лилия Хайруллина, Данир Сабиров, Гүзәл Уразова, Зәйнәп Фәрхетдинова, Ләйсән Гыймаева, Рүзилә Хайретдинова, Гөлназ Асаева кебек җырчылар белән хезмәттәшлек итә. Телевизион проектларының режиссеры булып тора. Калган эшкәлекләр белән бүгенге тапшыруыбыз барышында якыннанрак танышырбыз әле. Сәгать өлкәсендә яңалык артыннан куганчы, башта инде дөрес медиа индустрия барлыкка китерергә кирәк дип әйтәсез. Менә моны безгә ничек аңларга һәм сез аны үзегез ничек күз алыйсыз? Менә без бит инде үй төзегәндә башта ниндидер проекттан барлыйбыз, әйме? Без белергә тиеш башта нәрсә эшләнә, аннары һәм нәрсәләр кирәк булачак? Нәрсәләр кирәк, кем нәрсә өчен җаваплы, шулай безнең бит инде шоу өлкәсенә килгәндә дә, концертлар оештыру өлкәсенә килгәндә дә һәр кеше үз ниндидер үзенең өлеше өчен җаваплы һәм дөрес эш алып барырга тиеш. Моңа әле без киләбез генә, чөнки бу акча мәсьәләсеннән дә иң беренче сорау, чөнки команданы барлау өчен ул әлбәттә бюджетлар таләп итә инде. Без моннан бер кайда китә алмыйбыз. Һәм шуңа күрә бу бик авыр сорау дип әйтимме соң инде, чөнки без бит аңлыйбыз, шул ук мәсәлән үйне төзер өчен зур 3 катлы үй төзибез икән, ул бер төрле бюджет таләп итә. Әгәр дә бер катлыны гына төзибез икән, ул инде башка бюджетлар. Һәм ул концертларга килгәндә аның бит инде чыгымы шулай ук тамашачы өстенә дә төшә дигән сүз. Чөнки билетлар бәясе дә үзгәрә чыгымнарга карагач. Шуңа күрә бу шундый бик күләмле сорау дип әйтимме соң инде менә ул яктан. Шуңа күрә тапшыру дәвамында ниндидер бер үзебезнең фикеребезгә килербез дип уйлыйм. Һәр юнәлештә камиллеккә омтылырга кирәктер, шулай бит, һәм һәрбер өлкәнең үз белгече булса, бу инде тагын да кулайрактыр, шулай бит. Әйе. Менә сезне әйтеп үттек бит инде, концертлар оештырасыз дип, концертлар режиссеры дип. Менә әлеге эшчәнлек нәрсәдән гыйбарәт? Аның ничкәлекләренә килгәндә? Төрлечә була инде ул. Иң беренче мәсәлән без артистлар белән
өстәл артына утырып сөйләшкәндә, иң беренче сорау ул минем концертның максаты, нинди максатка килеп җитәргә тиешбез. Һәм шулай ук икенче сорау инде ул матди сорау дигәндәй, бюджет ягына. Чөнки без аңларга тиеш, ул яктан теге мин төрле әйберләр уйлап табырга мөмкинмен, әмма дә ләкин кто платит за банкет дигән бар урысларда шундый әйтем. Шуңа күрә беренче ике сорау шундый була инде ул. Һәм максатыннан карап, аннары без мин инде нинди дә булса юнәлештә тәкъдим итәм, менә шулай эшләргә була, булай эшләргә була. Менә мондый кызыклы яңа формалар барлыкка килде. Әйдәгез, аларны да менә безнең мөхиттә чынга ашырып карыйк. Чөнки беркем өчен дә сер түгел бит инде. Безгә бөтен яңа юнәлешләр барыбер чит илдән килә. Без аны ничек тә булса үзебездә адаптациялибез генә. Шуңа күрә монда ничек дип әйтим инде. Эш шуннан башланып китә. Иң беренче без аңларга тиешбез нәрсә өчен без бу концертны яисә шоуны башлап җибәрәбез. Аның төп максаты нинди? Кайчак ул, мәсәлән, ниндидер бер матур датага бәйләнелгән булырга мөмкин. Кайчак ул гадәти бер сезондагы концерт булырга мөмкин. Кайчак ул ниндидер, мәсәлән, альбом чыккан вакытта ниндидер презентация кебек формат булырга мөмкин. Монда инде ул ничектер һәр даим карарга кирәк. Менә шулай да ничек уйлыйсыз? Татар халкына шоу кирәк микән? Без аңа әзер дип уйлыйсызмы? Минемчә кирәк һәм әзер тамашачы шулай ук бар, чөнки безнең инде хәзер олы артистларыбыз да бар, әйме алар 10-20ләп ел сәхнәдә булган артистларыбыз. Әлбәттә, аларның тамашачы инде күпне күргән, күпне белгән дигәндәй, һәм алар инде һәр концерт саен нинди дә булса шаккаттыра торган бер кызыклы әйбер көтә. Һәм моның өчен менә беренче сорауга әйләнеп кайтканда, медиа индустрия булдыру дигәндә, менә бу өлкәгә без барып тоташабыз да, чөнки тамашачы сорый көтә, алар йөрми башлый концертларга. Кызык түгел, бу булды инде, күрдек инде, һәм монда менә бу яктан килгән менә шул профессионаллар булу мөһим дип күрәм мин. Менә шулай да ничек уйлыйсыз? Нәрсә яхшырак икән? Гадәти концертмы, әллә инде театральләшкән тамашамы? Бу инде һәр кемгә ничектер, мәсәлән, минем халәтемә карап төрлечә. Минем кайчакта менә бездә әйтәләр, багана сыман басып җырлый дип. Кайчагында менә шул багана сыман басып җырлый торган җырчыларында тыңлыйсы гына килә. Кайчак менә шундый күңел халәте булганнан инде шоу карыйсы килә. Бу инде һәр кемгә ничек кулайрак дигәндәй. Шуңа күрә төрлелек булырга тиеш ул. Сайлау хәзер Аллага шөкер бар, безнең артистларыбыз да күп. Алар арасында конкуренция да бар. Ул бик яхшы күренеш, чөнки шул конкуренция булганга күрә бездә ниндидер үсеш бар. Чөнки безнең тамашачыбыз каядыр кисешә, һәм дә инде бу артистка барыйм микән, бу артистка барыйм микән дигән сорау туганда, монда артистлар инде ничектер үзләренең көчләрен сарыф итәргә тиешләр. Һәм шуңа күрә шоуда булырга тиеш, гадәти концертларда булырга тиеш, тамашачының гомумән сайлау мөмкинлеге булырга тиеш. Димәк, инде тамашачылар гыйбрәт тә алырга тиеш, шул вакытта күңелләрен ял иттереп, ниндидер җиңел, рәхәт хисләр белән дә кайтып китәргә тиешләр, шулай бит. Ансы да булырга тиеш үз урында, һәм монсы да инде. Нәкъ шулай. Аңлашылды фикрегез. Аннан соң бүгенге көндә сез белүемчә инде яраткан артистларыбыз Данир Сабиров һәм Гүзәл Уразова белән хезмәттәшлек итәсез. Без бит инде сезне режиссер буларак та, шул вакытта инде клипмейкер буларак та беләбез. Әле әйтәсем килә, сез бит әле хореограф та. Менә әлеге концертларда сез нинди вазифалар башкарасыз? Әлеге концертта мин төп режиссер вазифасын башкарам, һәм инде безнең менә командабыз бар, хореографлар, ике командада да ике төрле хореограф, һәм калган вазифаларга да йөкләнгән дип әйтик инде кешеләр бар. Һәр кеше үз эшен, үз вазифасын үтәп, менә без шулай итеп эшләп киләбез. Мин инде шул менә финаль күренешкә җаваплы кеше буларак, мин бөтен команда белән элемтәдә ниндидер үз фикерләремне әйтәм, каядыр тех заданиялар бирәм инде, ТЗ дип атыйбыз без аны. Шулай итеп менә режиссер вазифасында мин ике концертта да.
Менә гадәттә иҗат кешеләре ничектер бит инде алар нәзберегрәк булалар, аларны һәр вакыт илһамландырып, тулыландырып торырга кирәк бит инде. Менә сезнең очракта ниндидер иҗади кризисларга тап булганыгыз бармы? Кризислар юктыр, минемчә арган чаклар була. Кайчак менә ял итәргә кирәк. Минем өчен ул 3 көн бер нәрсә эшләмәү, бер нәрсә карамау, кайдыр табигатьтә йөреп, саф һава сулап, бер кем белән дә аралашмыйча, бер дигән ял булырга тиеш. Чөнки иҗат кешесенең анда гомерен генә җитсен, ул моны да эшлисе килә. Тегене дә аны кайчак мин язып барам, менә монысын булдырырга була, монысын аннары кемгәдер тәкъдим итәсең, юк миңа бу әлегә ошамый, син аны калдырасың, ул синең барыбер өметең ничектер ишеңдә һаман бар күңелеңдә. Шуңа күрә минем өчен ул кризис түгелдер, ял кирәк кенә әйбердер дип беләм мин. Арыганлык инде шулай. Менә Артур сезне клипмейкер дип тамашачыларыбыз хузурына тәкъдим иттек. Хәзер инде әйдәгез, шул хакта сюжетта карап итик әле. Игътибар экранга. Артур Хайруллинны клиплар иҗат итүче шәхес икәнен искәрттек инде. Әңгәмә турында сөйләшкәч, монтаж вакытына туры килдек. Клип төшергәндә эш нидән башланасың? Профессионал үзе сөйли. Иң беренчесе инде ул җырны тыңларга кирәк, һәм ул җырга нинди дә булса визуаль яктан нинди дә фикерләр килгән очракта гына эшне башлап җибәреп була. Менә минем очракка килгәндә. Һәм инде аннары соң ул фикерне команда белән, төшерүче оператор белән, художник-постановщиклар белән ниндидер әңгәмә корып, ниндидер бер фикергә килгәннән соң гына аны сметасын барлап, ниндидер шундый менә төгәл фикергә килеп, артистларга аңлатып күрсәткәннән соң гына эшне башлап җибәреп була. Смета дигәннән бер клип төшерү бәясе күпме? Төрлечә була. Ул һәр артистның максатыннан тора. Аудиториясына карап инде кайда ул клипны кулланырга теләгеләреннән, кайбер вакытта бит инде клипларны телевидениегә бирмиләр, мәсәлән, интернет челтәрендә генә чыгаралар. Ул очракта төрлечә була. Вакыт ягыннан клип төшерү бер атна вакытны ала. Катлаулары берничә айга кадәр сузылырга мөмкин. Мин эшләгән клипларга килгәндә, анда без басымны күбрәк артистларның, җырчыларның үзенә ясарга тырышабыз. Аларны ниндидер яңа яктан ачып, алар үзләре дә бәлки белмәгән, күрмәгән яктан күрсәтергә тырыша идем мин. Артурның иҗат җимешләре җыр телеканалларында әледән-әле күренеп тора. Без дә аңа яңа үрләр, бетмәс илһам һәм эшендә зур уңышлар телибез. Димәк инде иң мөһиме клипларда артистны яңа яктан ачу шулай бит. Менә мондай клипларны тамашачылар ничек кабул итә? Гомумән әйткәндә, бүгенге көндә тамашачыларга нинди клиплар кирәк? Ике өлештән тора сорау, шуңа күрә башта беренчесенә килик инде. Гомумән яхшы ниндидер позитив комментарийлар килә клиплар буенча. Шулай ук инде әлбәттә бөтен кешегә дә ярап булмый, кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый. Бу син беркайчан да төгәл әйтә алмыйсың, менә шулай буламы, булмыймы икән дип инде. Бу һәр вакытта ниндидер урысча әйткәндә риск. Без һаман да менә теге эшлибез икән, син беркайчан да төгәл әйтә алмыйсың. Тоемлау хисе ниндидер бар, менә бу менә ошарга тиеш булып чыгачак дигән, минем менә шундый тоемлау белән гел мин эшлим. Һәм инде ул күпчелек очракта барып чыга. Менә шулай иттереп, әгәр дә ишемдә булган менә мин янам икән, менә шулай, тик менә шулай гына эшләргә кирәк. Шул вакытта дөрестән дә күпчелек тамашачыга барып җитә, күңеленә барыбер ята ул. Инде ниндирәк клиплар булырга тиеш һәм кирәк дигән сорауга яңадан әйләнеп кайтам, төрлесе булырга тиеш. Чөнки бар клипларда бер төрле булса, тамашачыга да кызык түгел, беркемгә дә кызык түгел. Чөнки бит инде без менә төрле кеше белән аралашабыз, безгә төрле кеше төрлечә үзе ничектер кызык. Бөтен кеше бер төрле фикерләп, бер төрле әйбер эшләсә, минемчә монда тормышның да ниндидер асылы югала. Менә яңа алымнарга килгәндә, артистлар яңа алымнарга ачыкмы, әллә инде алар ничектер сакчыл карыйлармы? Күпчелек вакытта сакчыларак, чөнки мин ул яктан әйтәм. Бу инде әзрәк комачаулый торгандыр да. Бар, мин ул яктан бит инде менә шундый теге гел һаманда әйдәгез инде бу киемегезне алыштырыгыз, кием дигәндә мин
сәхнәдәге образны күз алдым, теге костюмны гына әйтмим. Һәм әйе төрлечә була. Әмма дә ләкин мин барыбер ниндидер баланс тотырга тырышам, чөнки мин генә менә шулай уйлыйм дип артистка уңайсыз икән, ул мин тәкъдим иткән әйбердә ул барыбер сизеләчәк һәм тамашачы аны күрәчәк. Мин һәрвакытта да артистларда гына булган әйберне тик biraz башкача гына күрсәтергә тырышам. Чөнки әгәр дә артистка туры килмәгән кием бирәсең икән, тамашачы аны сизә шундук. Безнең әйтәләр, менә тамашачы аңламый. Тамашачы бөтен әйберне аңлап тора ул. Мин һәрвакыт шуны әйтеп киләм. Безнең тамашачы аны аңлый, аларның тик башка төрле эстрадасы гына юк. Карарга. Алар әллә качан инде карап утырырлар, сезнең концертларыгызга да йөрмәсләр, клипларыгызны карамаслар. Әмма дә ләкин ул эстрада юк, шуңа күрә туры килә аларга карарга. Әмма дә ләкин бөтенесен аңлап торалар. Хәтта кайчакта мин укыйм комментарийларны, гади халык дип атый ул тамашачы да үзен, һәм без дә шулай дип атыйк инде, үпкәләмәсләр дип ышанам. Бик төгәл әйберләрне әйтәләр. Мәсәлән, мин профессионал очракта мин аны башка төрлечә әзрәк формулировкага бирер идем. Аларны төгәл әйтәләр. Һәм монда инде артистларга колак салып, моны дөрес ниндидер агымга кертеп кенә җибәрергә кирәк. Ул яктан безнең тамашачы аңлый дип саныйм мин. Шуңа күрә төрлесе дә булырга тиеш, әйе, эстрада булгач ул барыбер шаккат туры булырга тиеш, әмма дә ләкин ул шаккат туры нинди дә инде теге ничек дип әйтик. Хәзер сүзен әйтәм. В рамках дозволенного дип әйтик инде русча әйткәндә, әйме шаккаттырам дип бит инде сәхнәгә шара чыгу дигән сүз түгел, әйе мин кайчак ул мисалны да әйтәм, шаккаттыру бит ул җиңел, менә шара чыгыгыз да бөтен кеше шаккатачак, әмма дә ләкин аның бит ахыргы ниндидер әле бар теге последствиясе дип әйтик инде. Шуңа күрә мин һаман да шул төрлелеккә яклы, әмма дә ләкин ул менә дөрес команда белән шул ук мәсәлән ут куючылар, куючы рәссамнар булырга тиеш һәм ул һәрбер кеше үз сегментында утыра. Менә мин режиссер буларак ул төркем белән очрашып, аларга ниндидер һәрберсенә үзенең ниндидер өлешенә аңлатып, без аннары җыелып финаль зур проект ясарга тиеш. Чөнки зур шоуларга килгәндә аны бер кеше генә эшли алмый. Ул һәр вакытта да команда эше. Менә телевидениедә килгәндә дә, мәсәлән, тамашачы күрми бит, экран артында күпме кеше эшләгән икән. Ул дистәләтә, кайчаганда 50-гә, 100-гә хәтледә җитәргә мөмкин, ниндидер авырлыкларга, авыр форматка килгәндә инде. Фикерегез аңлашылды. Безгә шалтырату бар диләр. Әйдәгез тамашачыбызны тыңлыйк. Хәерле көн, исәнмесез, тыңлыйбыз сезне. Хәерле көн, исәнмесез. Мин Артур Хайруллинның эшләре белән күптән таныш. Мин аны бик таләпчән кеше буларак беләм һәм аның стиле башка кешеләрдән аерылып тора, башка режиссерлардан, иҗатка карашы да башка. Һәм шундый сорау мине, шулай аерылып тору авыр түгелме? Белая ворона булу һәм ничек сез моның белән справляетесь? Татарча яхшылап әйтә алмадым инде, гафу. Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен. Саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен, бик зур рәхмәт карап барганыгыз өчен. Минем өчен бу тагын бер хат үз юлымда дөрес барганның бер дәлиле. Белая ворона булу дип тапмыйм аны, чөнки мин үзем теләгәнне генә эшлим. Мин шулай иттереп күрәм һәм шулай иттереп җиткерергә тырышам. Хәтта артистлар белән эшләгәндә дә, әгәр дә без тәңгәл килмибез икән, без гомумән эшләмибез. Күптән түгел миннән кемдер сорады, әмма ошамаган җыр булса, нәрсә эшлисез? Мин аның белән эшләмим генә. Моның баш тартасыз инде. Әйе, чөнки бу бит инде русча әйткәндә взаимоотношения дигән сүз бар, әйме? Ул ике яклап. Әгәр дә мин җырчыга нәрсәдер бирә алмыйм икән, артистларга ниндидер фикерем юк икән, мин алар белән эшләмим генә. Бу хәтта акча мәсьәләсе дә түгел. Чөнки шул ук бит инде минем иҗат җимешләрен дип атыйк инде. Кешеләр карап бара һәм мин бит аларга, менә монда ниндидер, менә шундый гына булсын әле дип, минем өчен ул менә теге, мин таләпчән ул яктан. Шуңа күрә миңа кайчак эшләмәскә, кулайрак эшләгәнгә караганда. Аңлашылды. Менә Артур, без сезне хореограф дип әйтеп үттек. Менә ничек уйлыйсыз? 21-нче гасыр биюе. Ул нинди булырга тиеш? Монда инде төп фикер хәрәкәтләр белән әйтелергә тиешме, әллә инде ниндидер яшерен сердә булырга тиешме?
Максатына карап, чөнки мәсәлән эстрадага килгәндә, ул барыбер масса күләм мәдәният дип әйтик, ул күбрәк күңел ачу чарасы гына, гыйбрәт ягына килгәндә, әлбәттә аның ниндидер өлеше булырга тиеш, әмма дә ләкин аның беренче максаты түгел ул. Шуңа күрә артык шундый ниндидер фәлсәфи әйберләргә кирип китү дөрес түгел, аңлатам. Чөнки мәсәлән мин дә концертка килгәндә, әгәр дә мин булай да арган һәм әле миңа ниндидер фәлсәфи әйберне кертсәләр, мин бераз гына тагын да батып калырым. Шуңа күрә ничектер монда күңелне ачып җибәреп, дөрестән дә тормыш менә шундый икән бит, ул ниндидер үзеңә ниндидер җиңелчә гыйбрәт алу. Менә инде тирән фикерле, тирән мәгънәле аның үз сегменты бар. Ул менә без атыйбыз бит инде аны заманча булсын сәнгать дип әйтик, современное искусство дигән термин бар бездә. Менә ул очракта аның бик шундый кичкенә генә үз аудиториясе бар, анда йөреп, мин хәтта үзем дә кайбер вакытта барам мин аңламадым дип кайтып китәм. Әйтәм, минем моңа әле башым үсмәгән, җитмәгән һәм ул ниндидер авыр фикерләр. Шуңа күрә моны миңа калса бүлергә кирәк, аны бергә кушу дөрес түгел. Артур, безгә тагын бер шалтырату бар диләр. Әйдәгез тыңлыйк. Хәерле көн, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне. Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез. Менә мин бүген үзем өчен Артур исемле иҗат кешесен ачтым әле. Беренче тапкыр. Менә минем беләсем килә, бу егеткә ничә яшь һәм Севилья хәланың ничек микән? Рәхмәт сорауыгыз өчен, сау булашабыз. Рәхмәт сорауыгыз өчен. Миңа 34 яшь, бик яшь дип әйтеп булмый инде мине. Гаиләгә килгәндә әлегә мин өйләнмәгән, мин шундый әле иҗат канатларында йөзеп йөрүче, әмма дә ләкин гаилә ягына караучы. Чөнки минем өчен гаилә тагын да таләпчәнрәк әйбер. Иҗатымда мин таләпчән булсам, гаиләгә килгәндә инде мин тагын да таләпчәнрәк, чөнки менә ничектер миңа бар үземнең теге принципларым дип әйтик инде, шуңа күрә өйләнү вакыты бер булып алды диергә була, әмма дә ләкин барып чыкмады, шуңа күрә хәзер әле мин буйдак. Менә шундый җитди, талантлы, тырыш егет бүген бездә кунакта булды. Артур, ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашты. Сезгә барлык эшләрегездә дә зурдан-зур уңышлар телибез. Барлык башлангычларыгыз уң булсын дигән теләктә калабыз. Сау булашабыз, киләчәктә дә очрашулар булып торсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.